Кабат Иске Кулатка районы, Иске Мастак авылына кытлау сәламе очрабыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен мөхтәрәм якташыбыз Алиев Ринат Сулейман улы каршылый. Аны бу гомер бәйрәме белән ихластан кайнанасы Аббасова Магирә Аллямовна, тормыш иптәше Алиева Венера Гаязовна, балдызы Эльмира Гаязовна, бажасы Фәрит Камильевич, Шурина Ирек Гаязович, Илшат, Лилия, Рөстәм, Диляра һәм Артур кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле киявем, яраткан тормыш иптәшем, сөекле жизни һәм хөрмәт иткән бажам. Синең матур юбилейлы тантанаң белән чын күңелдән кытлап китәсем килә. 60 яшьтә ир-атларны зәвыклы коньяк белән тиңлиләр. Чөнки бу яшьтә ир-атлар әле яңа гына тормышның тәмен татып яши башлыйлар икән. Без дә сиңа барыбыз да бу сүзләрнең хак булуын телибез. Һәр көннән ләззәт татып яшә. Син булдыклы ир-ат, тырыш гаилә башлыгы. Барчабызга карата да бик мәрхәмәтле, якын кешебез. Яраткан тормыш иптәшем, канәгать булу язмышымнан синең ярдәмең аркылы. Тик синең тырышлыгың белән безнең тормышыбыз тулы. Рәхмәт сиңа, кадерлем, барысы өчен дә. Сине биргән миңа Хак Тәгалә. Рәхмәт әйтәм аңа чиксезне. Яшә әле, яшә кадерлебез 80-н дә, 90 һәм 100-не. Бергә атлык гомер юлларыннан, терәк булып кына, кадерлем. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен. Яратамын сине, бәгырем. Минем иң сөекле кешем, таянышым, ышанышым, бар тормышыма якты нур сибеп торучы тормыш иптәшем. Еллар үткән саен тормыш итә, һаман синдә минем күңелем. Туган көнең, олы юбилеең белән чын йөрәктән тәбрик итәм сине, кадерлем. Уртак безнең шатлык, борчулар да, син бит минем ныклы терәгем. Тигезлек һәм саулык теләп кенә син дип тибә кайнар йөрәгем. Гомер буе рәхмәт әйтеп яшим, язмышыма сине биргәнгә. Насип итсен Аллаһы бергәлекне гомер кышларына кергәндә. Хөрмәтле Ринат Сулейманович, тормыш иптәшегез һәм якыннарыгыз сезне туган көнегез белән котлап, алтын йөрәгегез, бар яхшылыкларыгыз өчен рәхмәт әйтәләр һәм үзләренең музыкаль бүләкләрендә тыңларга чакыралар.
килә.